Елдан бирле әзерләнгән модель мизгел эчендә шәлбәрәмә килә. Ярышларда катнашучы очкычларның күбесен шундый язмыш көтә. Ижаудан килгән спортчыны ялгышудан 10 еллык тәҗрибәдә саклап кала алмый. Постоянно происходит. Что-то отказывают в небе. Мондый хәлләр еш була, һавадан ниндидер деталь эшләми башларга мөмкин. Очкычларны үз кулларым белән ясыйм, ә бу модель әле сынау гына үтә. Ватылган икән, димәк, нәрсәнедер дөрес эшләмәгәнмен. Шуңа да очкычның һәр детале әһәмияткә ия, осталыкны һәр даим сынарга кирәк. Бүген шундый максат белән Татарстанга Россиянең 8 шәһәреннән спортчылар килгән. Күккә яңа күтәрелгән очкыч исә Татарстанныкы. Әлеге түгәрәк мәйдан кордалы самолетлар өчен махсус төзелгән. Күргәнегезчә ул бары тик җеп ярдәмендә генә идарә ителә, димәк, барлык очышның сыйфаты бары тик идарәчесенең осталыгыннан гына тора. Мәйданда үз осталыгын күрсәтүче Михаил очкычларны 5 бармагы кебек яхшы белә. Авиамодельләштерү белән инде 4нче елын шөгыльләнә. Все фигуры получаются за счет движений нашей руки. Һавадагы фигуралар кул хәрәкәтенә бәйле рәвештә ясала. Монда тәҗрибә зур роль уйный. Очкычның кайчан, ничек, ни рәвешле очасын белсәң, үз көчеңә ышанасың. Мондый осталыкка ирешү күп вакыт сорый. В авиамодельный кружок детей... Авиамодельләштерү түгәрәгенә 11 яшьтән алалар. Мәктәпне тәмамлаганда укучы инде теләсә инде самолет моделен ясый ала, киләчәктә инде уку йортына керергә икәнен дә белеп торалар. Ярышның төп максаты инженерияга кызыксынуын арттыру. Авиамодельләштерү буенча ярышкан нәтиҗәләр 16 сентябрьдә ясала. Югары Ослан районыннан Раилә Вәлиуллина, Игорь Аманов, Яңа Гасыр каналы.